Республика Иҗтимагый палатасында пандемия чорында оешмаларының хәйрия эшчәнлегенә йомгак ясадылар. Коронавирусның беренче тулкынында коммерциялы булмаган оешмалар өлкәннәргә, аз керемле һәм билгеле бер яшәү урыны булмаган кешеләргә азык-төлек белән ярдәм иттеләр. Кирәк булган чиракларда мохтаҗларга битле һәм медикаментлар таратылды. Хәйрия оешмаларына Татнефть, Түбән-Кама нефтехим һәм КАМАЗ кебек зур предприятиеләр ярдәм күрсәтте. Коронавирусның икенче тулкыны башлангач, мохтаҗларга кабат ярдәм күрсәтелә. Алар быел инде үзләренең никадәр мөһим оешмалары икәнен, кирәкле һәм эшчәнле икәнләрен тулаем исбатладылар. Чөнки халыкта хәзер ул адресларны белә баралар, ярдәмгә мохтаҗ булганнар. Оештыру сәләтләре үзгәрде быел, бик югары дәрәҗәдә эшли башладылар ул фондлар. Кайсы берләре чыннан да Россия күләмендә дә үрнәк булып эшләрен күрсәтелде. Мин уйлыйм, быелгы шундый сынау елы ул бер яктан үсү елы да булды.